сіз эфирда татарлар тапшыруы. Мен Эльвира Хасмединова сізні сәлемлерге бик шатмын. Бүгін біздің программада. Федерация Бош қаласында Мәскәу Татарстан күпірі. Танылған кішілер білен сөйләшкәш, аларыны күрігәш, ол рухландыра. Шилебел Касилин Яңа Ахун ауылында милләттәшләребез нишек яши. Шу хәтле күп комбайн була торганнары, игеннәр үстерә торганнары, күңелле яши торганы халык. Симферопольдәге дин кардәшләребез. Бу мәсҗид 3500 кешегә исәпләнгән. Кырымда яшәүче милләттәшләребез аның сырып беткәнен түземсезлек белән көтә. Орщада ожаган. Менде рекорд тураган бар. Автоматтамы? Үзем өчен. 21 секунд. Күрәшчеләр сәхифәсендә Раил Мараков. Күрәшче сабыр булырга тиеш, ул үзенең көндәшен хөрмәтләргә тиеш. Һәркемне рухландырырлык уңыш тарихлары. Федерация Баш қаласында Мәскәү Татарстан күпере яшьләр форумы узды. Шара 6-нчы тапкыр үткәрелә. Максаты яшьләргә баш қалада үз урынын табарга булышу һәм Татарстан Республикасына, тарихи ватаннарына хезмәткә җәлеп итү. Спикерларны тыңларга һәм якташлар белән аралашу өчен теләгән һәр кеше килә алды. Тулырак киләсе сюжетта. Под завалом я тогда умирал. Вот, я прощался с этой жизнью, прощался со своими родными, близкими. Яшьләр форумында Рөстәм Нәбиевка йөзләгән күз сокланып карый. Бүген ул миллионлаган язылучысы булган танылган блогер. Ә 6 ел элек ул бары очраклылык белән генә исән кала. 2015 елның җәендә Рөстәм Омскида десант хәскәрләре хезмәтенә керешә. Тик коточкыш хәл, солдатлар өстенә казарма җимерелә. Җимерекләр астыннан табып алганда Рөстәм инде бик авыр хәлдә була. Желание жить во мне было очень такое большое, бешеное желание, потому что я знаю, каково это терять эту жизнь. Я вышел из комы, я увидел своих близких, свою любимую девушку и был просто счастлив, потому что остался жив. Рөстәмнең тарихын күз яшьләре белән тыңлыйлар. Мәскәү Татарстан күперендә катнашучыларның күбесе бу хакта инде ишетеп укып белә. Фаҗигадан соң аякларын югалтса да, көчле һәм кыю булып калган. Халыкара спорт турнирларында алтын медальләргә лаек. Эльбрус биеклеген кулында яулаган дөньяда беренче кеше. Гиннеслар китабына да кертелгән. Шулай да төп казанышы дип гаиләсен, хатынын һәм кызларын саный. Халиде Хусаина, летая сами в Пятом океане, воздушном. Я прекрасно понимаю, насколько вам все это сложно далось, и низкий вам поклон. Большое вам спасибо. Спикерлар бер-бер артлы рухландырырлык тарихлар сөйли. Алар арасында югары пилотаж буенча абсолют чемпион Халиде Макагонова, Татар спорт берлеге жетекчесе Марат Капкаев һәм күп кенә башка милләттәшләребез. Бернигә карамастан уңышка ирешүчеләр. Әлеге форум 6-нчы мәртәбә үткәрелә. Анда 35 яшькә кадәрге яшьләр катнаша. Безгә студентларга зур мөмкинлек бирелә, танылган олуг кешеләр белән сөйләшергә һәм алардан тәҗрибә алырга. Бу чара бик кызыклы һәм мин безнең яшь татар кешеләр белән күрешәм. Мин бик шатмын. Килдем, чөнки монда иң күренекле, иң миңа хос булган спикерлар, безнең президентыбыз һәм күренекле эшмәкәрләр, күренекле артистлар, блогерлар, спортчылар һәм мин алар белән бик горурланам. Һәр сөйләүченең уңышка үз юлы булган, тик аларны бер нәрсә берләштерә: тырышлык һәм хезмәт. Здесь достаточно простая формула. Надо работать, работать и работать. Работать на том, на том месте, где ты находишься. Надо работать и заниматься той работой, которой ты умеешь и знаешь, и любишь, и главное, любишь эту работу. И самое главное, надо работать над собой. Самое тяжелое – победить себя. Вот как только научишься побеждать себя, научишься побеждать все остальное. Шарада «Кайтам» деген документаль проект та тәкъдим иттеләр. Ул Татарстанга башка шәһәрләрдән һәм илләрдән кайтучылар турында сөйли. Һәм әлеге кешеләр үз идеяләрен республикада тормышка ашыра. Татар яшьләре нинди булырга тиеш дигән шартлар куймыйбыз. Төрле яшьләрне кабул итү, дөньядагы бөтен юнәлешләргә дә ачык булу безнең төп үзенчәлек. Хочу пожелать вам больших побед. Хочу поблагодарить вас за ваше отношение к республике, где бы вы ни работали, где бы вы ни находились, какой бы вы национальности, религии, вероисповедания не были. Вот вы наши друзья, вы наши сторонники. Эльвира Хасмединова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү.
Девам итебез. Шилябе өлкәсенең Юғары Урал районы Яңа Ахун ауылының ғасырдан артық тарихы бар. Аңа 1910 елда Башқыртстанның Үшәле районы Ахун татар ауылыннан күшіп келушілер тарафыннан негіз салынған. Олар үзләре яшаған жерлік хүрмәтінә аны Кіші Ахун деп атағаннар. Бүйік Ватан соғышынан соң береге түрлі милләт вәкилләре көшіп келген. Нәтижәдә ауыл зурая һәм исемен Яңа Ахун деп үзгәртәләр. Хәзерге вакытта биредә татарлар саны гомуми халыкның 30% тәшкил итә. Милләттәшләребез бу җирлектә ничек яши? Шиләбе өлкәсендәге хәбәрчеләребез кызыксынды. Яңа Ахун Югары Урал районы территориясында татар исем язылган бердән-бер авыл. Шул рәвешле ул безнең игътибарны җәлеп итте. Авыл тарихы, халкының тормышы белән кызыксыну безне Яңа Ахунга китерде. Былтыр безнең авылга 110 ел булып туды. Шул юбилейны әйбәт итеп үткәрдек. Бөтен халыклар турында сөйләп. Авыл китапханәчесе Лилия Хайбулина безне Яңа Ахунның үткәне һәм бүгенгесе белән таныштырды. Хәзер ул бу авыл тарихын саклаучы булып тора. Ә аңа кадәр Югары Урал районының танылган туган якны өйрәнүчесе Рәшит Мөхәммәдиянов үзенең кеше ватаны турында бик күп тарихи, документаль мәгълүматлар туплаган. Үзе исән шакта бастырга өлгермәгән бер хезмәтендә бу якларда шушы татар авылының барлыкка килү тарихын китерә. Хәзер Башкортстанның Учалы районында урнашкан Ахун авылының бер кешесе Бексантай Мусин Санкт-Петербургта патша ишек алдында хезмәт итүе, яхшы хезмәте өчен рәхмәт билгесе итеп император аңа 100 гектардан артык мәйданлы җир бүлеп бирү турында язылган китапта. Туган авылы Ахун тирәсендә шул кадәр буш урын табылмагач, Оставкадагы гвардияшыга Ахуннан 40 чакрым ераклыкта Үрләде елгасы ярларында җир тәкъдим итәләр. Аның белән бергә әлеге урыннарга 1910 елда тагын 17 гаилә күчүү турында әйтелә авыл тарихында. Алар аны күсеп килгән өчен шул исемен монда алып килгәннәр. Теге өлкән Ахун булган, амансы бәләкәй кесе Ахун булган инде. Күсеп килгәннәр күбесе татарлары. Хамитовлар, Хайбулиннар, Мусиннар, Забировлар. Ауылға негіз салушылар арасында Лилия Хайбулинаның да бабасы болған. Абылар мұна менім дәуәти білен дәуәнейлер. Әйе, мұна мансы мұна, мұна менім әтейім, амансы әтейімнің атасы инәсі. Мұна мансы мұна тәуге ұқытушы ебізнің ауылда Назира әбедіп үрті әтірғаны қиынды. Ол татар тілін дәуқыт әтірғаны мұна. Мәгарифтә Кирилл алфавиты 1936 елдан соң индерелсә дә, биредә укыту латин хәрефләре белән алып барылган һәм ул 40-нчы елларга кадәр дәвам иткән. Фронт хатлары буенча шулай дип фараз итәләр. Яшь сугышчыларның хатлары латин хәрефләре белән, ә өлкәннәрнең гарәпчә язылган. 13 хат мин таптым үз гаиләдә менә. Ә без менә сканировать итеп кенә ябәрдек тә, и копиялар үзебезгә эшләп калдырдык инде. Бу хатлары укыганда шу хатлык еладык тә үзелешеп шундый. Яңа Ахун авылыннан фронтка 50 кеше киткән, 18-е генә әйләнеп кайткан. Тылдагы ачлыктан бәрәңге хисабына исән калган якташлары белән авыл хуҗалыгын күтәрәләр алар. Бирегә башка милләт кешеләре дә килеп төпләнә. Авыл 20-нче гасырның 2-нче яртысында гына яңадан җанлана башлый. Халык саны 500-дән артып китә. Күмәк хуҗалыкта терлекчелек белән шөгыльләнгәннәр, яшелчә, иген үстергәннәр. Аларның менә весь грамоталарын, менә булар менә элек вакыттагы фотографияны тапканы. Безнең тракторист комбайнерлар менә шу хәтле күп комбайн була торганнары, игеннәр үстерә торганнары. Яңа Ахунда яңа социаль объектлар, урта мәктәп, укучылар өчен интернат, ашханә, медпункт, ике катлы балалар бакчасы төзелә. Хәзер биредә бары тик балалар бакчасы бинасы гына сакланган. Башлангыч мәктәп тә шунда урнашкан. Авыл китапханәчесе булып 20 ел эшләгән Лилия Хайбулинаның да эш урыны монда. Аның эше китап бирү белән генә чикләнми. Авылга кагылышлы мәгълүматлар туплап, Лилия Шакирҗан кызы китап укучыларга нәсел тарихы турында да сөйли. Балаларга күрсәтәм, үзләренең гаиләләре турында белсеннәр. Хәзер әби бабайлары да юк инде сөйләп бирергә, ә мин аларга без сөйләп бирәм инде. Исәнмесез? Исәнмесез? Ничек сезнең хәлләр? Ничек яшәп ятасыз монда? Әйбәт. Әниемнең геройлары, әниемнең памяти кыйынды. Безнең как казанская татарка считалась ул. А папка ул безнең как типтәр считался. Мамка әйтмә, что татар дип язылгабыз дип. Бүген Яңа Ахунда 300-дән артык халык яши. Алар төрле милләт вәкилләре. 100-гә якын кеше үзен шын татарлар дип саный.
Катнаш гаиләләрдә алар гореф-гадәтләрен, туган телен саклыйлар. Мин бу авылда туганмын, шул авылда үскәнмен. Без тик татарча сөйләштек. Биредә яшьләр генә түгел, өлкән буын кешеләре дә бер кайчанда татарча укымаганнар. Авыл мәктәбендә татар теле дәресләре Бөек Ватан сугышыннан соң туктатыла. Шуңа да карамастан, яңа ахынның төп халкы үз тамырларына, тарихына, теленә гасырлык тугрылыгын саклап яши. Чиләбе өлкәсенең Югары Урал районыннан Гөлдәр Хафизова, татарлар. 1989 елгы бөтен союз халык санын алу буенча Кырым татарлары саны 270 меңнән артык. Башлыча алар Кырым Республикасында яшиләр. Әгәр тарихка кагылып алсак, 19-20 йөзләр шигендә Кырымда яңа милли интеллигенция формалашуга башлангыч биргән, мөселман халкын укыту һәм агартуга юнәлтелгән киң колачлы программа гамәлгә керә. Бу эшкә һәм барлык төрки телле дөньяның рухи күтәрелешенә Кырым татар мәгърифәтчесе, педагогы Нәшир Исмагыль Гаспралы гаять зур өлеш кертә. 1883-тән алып 1914 елларга кадәр ул Бахча сарайда Тәрҗиман газетасын нәшер итә. Әлеге басма яңа мәгариф алымнарын һәм яңа мөселман тормышы идеяләрен пропагандалап, җәдитчелек хәрәкәтенең төп принциплары барлыкка килүдә һәм формалашуда аеруча актив катнашкан. Республикасы аның башкаласы Симферополь урамнары буйлап атлыйбыз. Кайчандыр ул Ак мәчет шәһәре булган. Һәм әлеге шәһәрнең башы менә әлеге мәчеттә дисәк дөрес булыр. Аның тарихы 1508 елга карый. Ул мәдәни мирас дәүләт тарафыннан саклана. Кырым Республикасында 480 мәчет исәпләнә. Аның 54-е нәкъ менә Симферополь районында урнашкан. Без Аллах йортына юл алдык. Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Милли Шура рәисе Васил Шайхаразиев Кырым мөфтие Хаҗи Амирали Аблаев белән эшлекле очрашу үткәрде. Әңгәмә барышында Татарстан Республикасы вице-премьеры дин эшлеклесен Татарстанда 3-5 июнь көннәрендә узачак бәйрәм чараларына чакырды. Исегезгә төшерәбез, бу көннәрдә бөтен дөнья татар конгрессы Милли тормыш һәм дин 12-нче бөтен Россия татар дин әһелләре форумын үткәрә. Дружбе работы двух республик Крыма и Татарстана. В то же время Татарстан, как Всемирный конгресс татар, мы поддерживаем всех татар. Очрашу азагында Кырым Республикасы мөфтие үзенең фикерләрен җиткерде. Без 14-нче елдан бияна Татарстандан чок гүзел бер мөнәсәбәттә чалышмакта, конференцияларыбызга катнашмакта Татарстанның Кырым татарлар өчен, Кырымдагы яшәгән бүтән инсаннар өчен чок бөек эшләре бар, ярдәмләре бар. Әлбәттә, бүгенге күрешүбездә дә без киләчәк өгмездәге елларда киәпләчәк бераз о проектлары конуштык. Бүтән Татарстан безнең президенты Нургалиевичә, Рустам Миниханова бүктән-бүк тәшәккүрләребезне белдерик. Насында булса, мусульман ве Татарстандагы татар кардашларыбызны, дини идаремизны Камил хазраттан безнең һәрбезнең арабыз чок гүзел, мөнәсәбәтләребез бик яхшыдыр. Һәркезә тәшәккүрләр, һәркезә сәламләр, бүтән татар халкына безләрдән Кырымдан бөек-бөек сәламләр. Мөфти безгә бәлки тәрҗемә кирәк булыр дип янына ярдәмчесен чакырган иде. Тик безгә калса Кырым татарларының сөйләме безгә аңлашыла. Иң беренче Кырым татарлары үз атамасы 20-нче йөздә барлыкка килә. Кырым татарларының тупланып яшәгән җирләре Кырым, Үзбәкстан, Таҗикстан, Болгария, Румыния, Төркия. Кырым татарлары дөньяда барлыгы 5 миллионлап кеше исәпләнә. Әдәби телләре төрек, кумык, карачай, балкар, шулай ук Азов буендагы грек-румнар телләренә якын кардәш. Инде тарихи Аллах йортыннан без яңа төзелеп килүче Җәмигъ мәчетенә юл алыйк. Здесь подвальная часть, где расположена обдестрание, там вестибюль для людей, которые будут приходить, там обувь оставлять, помыться перед намазом. То есть это вот чисто... И музей. Вот этим основным зданием есть музей, где будут выставлены экспонаты
Крымская Татарка. Внутри помещения нет ни кафе, ни халяльного магазина. Там есть столовая для того, чтобы там будет учиться молодежь, вот, и, чтобы кормить. Ага. Типа мадраса там. Вот это администрация, они называют мадраса. А, мадраса, ну вот теперь все понятно, да. Муфти не будет переезжать, да, сюда? Крым Республикасында иң зур мәшетләрінің бірсі, дүрсірегі иң зуры. Оның биеклігі манаралары 49 метрда 60 сантиметр. Инде мына түзілішінің нешек болып бітесін көресі келі әлбәтті, хәм бұл хатта мына мұнда барысы да көрсетілген. Жәмиғ мәшетті іс кеткіш матур болашақ. Ол әлігі республиканың көркі. Хәтті білесіз мә, міне тәрзе безәлішілерін Түркиядан қойтартқанлар. Біз Қырым республикасының баш қаласы Ақ мәшет Симферополда. Міне біздің яныбызды әлігі республикада ең зур мәшет Жәмиғ мәшетінің түзіліші. Бұл мәшет 3500 кішіге есепленген. Қырымда яшаушы милләттәшләребез оның түсіріп біткенін түзімсіздік білен күте. Ләйсәне Садырдинова, Татарлар, Қырым Республикасы. Оршада булаша хәрбиләр үзара күш сынашты. Зарница деп аталған хәрби патриотик уйында мәктәп оқушылары мылтық сүтіп жиді, спорт ярышлары үтті. Әлеге уйыннар Татарстанның хәрби комиссары призын ауызды. Тулырақ Айзат Шаймарданов репортажында. Калашников автоматын Әмир Бұрханов 23 секундта жиял, айгарша норматив 36 секунд саналса да. Бу йолы да ул оршада автоматны иң тез сүтеп жиюші болды. Нишек тезрек аны жиясың, үзіңге қызықлы болы, күңілі болы, рекорд қоясың келе, каждый раз көбірек-көбірек. Әмир Бұрханов 9-шы сыныфта ғына оқи, хиялы хәрби юлдан кету. 9-шы классын бітірем, хәм барам Нижнекамскқа, военный училищеға, онда оқим. 10-шы хәм 11-шы классын онда бітірем, хәм Санкт-Петербургқа высшы кадетскіға барам. Қызлар орасында ең тез автомат сөтеп жеуші болып, Камиля Маулина танылды. Неге рекорд қиғаным бар? Автоматта ма? Үзің үшін әйті. 21 секунд. 21 секундта. 21 секунд. Егітлерден де тезірек. Мені үшін немінді силовой упражнениялар үшлерге, автоматны разбирайтырге, ол бек көңілді. Ожаған хәрби патриотик ойынлары оршада ел сайын ұзырыла. Ойынларда һәр мәктәптән 5 бала, ашыларының 2-сі қыз, 3-сі малай қатнаша. Автоматты сөтіп жиюдан тыш, ату, түрлі физик күш сынашулары бар. Алай ғана түгел, оқушыларына тарих білен географияны не қадар яқшы білулерін де текшіреді. Біз бұл ойын білен, балалардың қазіргі кенде тұрмышқа әзірліклерін, һәм инде мәктәпләрде дөрес яктан һәм инде ничек китереп методик дәресләр алып барган тикшереп карап беләбез. Күзәтү буенча инде безнең дөрестән дә балаларыбызның омтылышы бар. Һәрбер бала үзенең мәктәбенә инде дан китерде бит әсәм килә. Хәзер Орша районында 560 яш хәрби юнармейц бар. Аларның сафы арта бара. Иң мөһиме оқушылар арасында үзләрен хәрби итеп күрүчеләр күп. Эльзаның хыялы хәрби табиб булу. Санкт-Петербургта урнашкан университетка, медицина университетына керәсем килә. Шундый планнар. Ягъни хәрби медицина. Әйе, хәрби медицина. Кайнар нокталарга барыр идеңме? Кайнар точкаларга бәлки барыр идем. Армияга барасың киләме соң? Әлбәттә. Үзеңне күрсәтер өчен, егет булыр өчен. Сәлар алдыннан нәрсә? Ватаны сакларсың. Быйлы Орша ожағаны Татарстан хәрби комиссары Сергей Погодин призына бағышланды. Погодин үзі де Оршаға келіп жеңушілеріні құтлай. Бірінші орын һәм түп кубок Оршаның бірінші мәктәбін әлекті. Эмоции переполняют. Переполняют эмоции. И самое главное, с радостью смотришь на этих ребят, девчонок. Здесь, конечно, не столь важен спортивный результат, а сколь важно участие и подготовка ребят к службе нашей. Вообще в целом, и девчонки же тоже занимаются
В целом это влияет и на воспитание людей, и на здоровье их, и, как говорится, мы уверены, вот в этой молодежи мы уверены. В Омске балаларына бүтүн мүмкүнчүлүктөр туудурулган. Яштарыбызга бүтүн мүмкүнчүлүктөр туудурулган. Хам алар менен инде мына патриотик жактан тарбия болмасын, башка түрлү тарбия болмасын, милли рухта тарбия болмасын, бизге аларга бирге кулду түшүп иштерге гана калат. Бүгүн Татарстанда юнармейстер саны 30 миңге жакынашка, алар арасында харбий жылдан кетүүчүлөр орто бара дейлер. Ойза Шаймарданов, Татарлар, Орча. Ул ауылда яши, эшли, күрәш белән шөгыльләнә. Биш ел дәвамында келәмнән китеп торырга мәҗбүр булса да, бүген янәдән сафта. Сүзебез теләче пәхлеваны Раил Мараков турында. Бүген ул күрәшчеләр сәхифәсе герое. Раил Рамил улы Мараков 1991 елның 5 июнендә Тилеше районында туган. 130 килограммга кадәр авырлык үлчәвендә көрәшә. 2 тапкыр Татарстан чемпионаты, 2 мәртәбә Муса Җәлил, 2 тапкыр Данил Галиев исемендәге турнирлар призеры. 2014 елда Томскида узган федераль савантуйның абсолют батыры. Билбау көрәше буенча Россиянең спорт стасы. Соңғы 5 елда ул кілемді бүтінлей көрінмәді. Сәбәбі 2014 елда олған жидди травма. Шушы бір ел ішінде күрәш турнирларында есімі иәнеден яңғыры башлады. Бүгін енді тулысынша сауықтым. Күрәшке болған мәхәббәт кеймемеді. Әкерісінше арттығына дейіл. Қон тартмаса жон тарта дейлер мәлі Роилінің де нәқ шулай. Біздің нәсілде күрәш бар. Біздің менің мәрхүм бабай әлек күрәшпен шұғылданған күрәшші болған, ол бик яшта өлген. Абием шулай күрәште. Хәзер минем малайым әле 1 яшка тула, абиның малайлары шулай күрәшә. Күрәш белән кызыксынуы бала чактан 2003 елда Тилеше районында Сәгыйд Гыниятуллин призына үткәрелгән бәйгедә 3-нче урын ала. Бу ярыш Раил Мараковны канатландыра, күрәшәсе килү теләге тагын да арта аның. Тырышып шөгыльләнә башлый, ләкин бар да җиңел генә бирелми. Яшьләр арасында көрәшкән вакытта 2 ел рәттән 1-нче кругта ук Абдуллин, орша егіті Абдуллин Рустанға шып қалдым мен. Теге, мына, ол менің бірінші өкініш болғандыр деп ойлаймын мен. Теге, 2 ел рәттен бірінші кроктауық бұйты ол. Бірінші кроктауық, теге, аның вестазы ұрақ, башқа кішәні ұталам, бірінші тәсің, мына шай тұры келді, өкініштерек болды мына уақытларда. Ешті арасында бек шығып болмады. Ләкин ул бирешми. Остазлары Фәрит Салихов, Зүлфәт Ибрахимов, абысы Илдар Мараков хабик рәхмәтле. Казан федераль университетының физкультура факультетына укырга кергәч 5 ел дәвамында Татарстанның атказанган тренеры Вакиф Дәүләт шында шөгыльләнеп, көрәшнең бик күп серләренә төшенә. Һәм нәтиҗәдә озак көттермей, төрле турнирларда, югары уку йортлары арасындагы ярышларда алдынгылыкны бирми. Иң зур җиңүе дип Томск шәһәрендә узган федераль сабантуйда абсолют батыр калуын һәм Волгоград өлкәсендә үткән авыл сабантуенда үз авырлыгында җиңүен атый. Көрәшеп аткан иң зур бүләге машина, тәкәләре берничә дистә. Ә көрәштәге иң зур өстенлеге дип һәрдаим шөгыльләнеп торуын әйтә. Игътибар алдагы мәгълүмат көндәшләр колагына. Көч булганда көрәшәчәкмен, келәмнән тиз генә китәргә җыенмыйм, ди Раил Мараков. Бүгін Раил Мараков Тилеше районының иске жүри ауыл жерлеге башлығы күн күріш мәсәләләрін хәл итүдән тыш, ауылларындағы күрәш үсіші белән дә һәрдаим қызықсынып тұра. Иске жүри ауылында мәктәп бар, балалар күрәш белән шөгыльләнә. Тренерыбыз біздің Алмас Сафин даими күрәш кружогын алып бара. Күрәш кирәк, күрәшкән кеше дөрес итеп иғыла да белә, ди Раил Мараков. Нәқ тормыштағы кебек. Оралашу шарасы буларақ һәр халықта тел ғасырлар бойы тулылана һәм байы килгән. Ул кешеләренең тормош тәҗрибәсен, белем һәм культура байлыкларын килер буыннарға алып бару құралына әүрелгән. Шулай дип язып қалдырған язушы, әдәбиәт ғалиме Мөхәммәт Мәғдиев. Телне саклау безнең бурычыбыз. Ә бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Исән сау булыгыз.